Шоу без тапшыруын мен Лилия башлап җибәрәм. Узган атнаның иң кайнар яңалыклары алдагы минутларда. Башлыйбыз. Узган атнаның иң яхшы яңалыкларының берсе ул TMTV Production'ның җитәкчесе клипмейкер Лилия Кадырованың тормышында зур сөенеч булу. Лилия без икенче тапкыр әни булды. Кызчыкка Мәликә исеме кушарга уйлап торабыз диде ул. Кызыгыз исән-сау бала булып үссен. Җәй бетә дип кәеф төшерү урынсыз миңа калса, чөнки көз белән бергә концерт сезоны да башлана. Сезон ачылышы солянкасы 26 сентябрь көнне Уникс концертлар залында үтәчәк. Раяз Фасыйхов, Алсу Азат Фазлыевлар, Шәшкә, Эльмира Сөләйманова һәм Дүнә Тимергалиева һәм башка бик күп артистлар бер сәхнәдә җыелачак. Күптән түгел татар эстрадасының популяр җырчыларының берсе Илдар Әхмәтов 3нче тапкыр әти булды. Җырчыны чын күңелдән матур бәйрәме белән котлыйбыз. Ришат Төхвәтуллинның инстаграмында кызыклы видео барлыкка килде. Баксаң, ул Алия Карачурина белән самолетка кереп бара. Моны берәү төшереп алган, ә Ришат үзенең аккаунтына күчергән. Алия белән Ришат арасында нәрсәдер барлыгы күптәннән билгеле булса да, бу видеодан барысы да аңлашыла. Бу күркәм пар икәүләшеп кенә каядыр самолетта китеп бара. Мәхәббәт шундый буладыр инде күрәсең. Узган атнаның кайнар яңалыклары шуның белән тәмам. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез.